Нинди матур булып бүген табигать уянды. Аппак карлар җир өстендә күбәләктәй уйнап, янәдән гыйнвар аеның 29 саны килеп җиткәнен аңлаткандай булалар. Бүген безнең гаиләдә гаять шатлыклы тантана. Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылында гомер кичерүче яраткан кызым, Газизәнием һәм әбекәебез Нәсимә Камил кызы Байгулованың юбилейлы туган көне җитте. Шул форсаттан мин әнисе Сания Усмановна, кызы Рита, оныклары Динар һәм Амир җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз. Татлы балам шундый ук матур кыш фасылында якты дөньяга аваз салып, бар яшәешебезнең мәгънәсенә әйләнде. Каяра вакыт узгандыр, маңгайга сырлар салынып, чәчләрне чаллар басып, олы картлык чагыма җиттем. Шул биеклегемнән бүген сөекле балама карап, шатланам да, сыкланам да, горурланам да дигәндәй. Шулай булмыйча, 8нче сыйныфны тәмамлап, Мәләкәс шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумында ул белем алды. Хезмәт юлын Көмәккөч колхозында башлап җибәреп, 10 ел буена намуслы хезмәт итте. 1995 елдан бүгенгесе көнгә кадәр авыл администрациясендә эшләп килә. Нәсимә минем таянычым, ышанычым, авыр чагымны җиңеләйтеп, шатлыкларымны тагын да олырак итүчем. Мин балама бик рәхмәтле булып яшим. Аның миңа күрсәткән игелекләре өчен әниләр аяк астында булган җәннәтләр күрергә дә насыйп булсын. Балам, картларның көн күрешләре башкача. Әмма бер генә дә күңелемне рәнҗетеп, авыр сүз әйтмичә, гел мине аңлап кына тәрбия кыласың. Мин сиңа бик рәхмәтле булып, Алладан бары саулык сорыйм. Саулык сорыйм сиңа, балам, һәрчак. Исән генә була күрәле. Шатлыклы һәм гел бәхетле булып, алгы көннәреңдә тор әле. Әни, инде дистәләгән еллар мин шушы татлы сүзне назлы килеш кабатлап, иң кадерле кешемә эндәшәм. Ул да миңа балам дип, яратып, бар йөрәк җылысын биреп дәшә. Миңа тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән, минем өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән Газизыма нинди генә теләкләр теләсәм дә аз булыр сыман. Тормышын бизәге булган әнием матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Зур үсеп үзем әни булсам да, мин төпле киңәшләр сорап синең янга киләм. Синең һәрчак мине аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләм. Син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы. Мәхәббәтең, сафлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иям. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәм. Матур бәйрәм белән сине котлап, яратам дип әйтәм, һәм синең алдыңда кабат түбән башымны иям. Миңа күрсәткән бар ярдәмең өчен рәхмәт укыйм, сөеклем. Әни миңа тормыш бүләк иткән, балам диеп назлап үстергән. Кечкенәдән биргән киңәшләре китми әле һаман күңелемнән. Әниләрнең изге догасында үтә озын юллар арасы. Аклап аның изге фатихасын миңа әле алга барасы. Кирәк чакта ырышты да мине, мактады да кирәк чагында. Тоеп яшим әнием җылысын, чәчәк атып яшьлек таңында. Киләчәккә миңа ишек ачты. Кулга биреп алтын аскычын, бергәләшеп гаилә учагында без үрәбез тормыш баскычын. Әниемә шиксез бәхет телим, кайгы күрми, озак яшәсен. Язгы кояш кебек нурлар сипсен, җәйге яшен булып яшнәсен. Хөрмәтле Нәсимә Камиловна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләк бары сезнең өчен генә яңгырый. Çiçeklerge dingelep maturum dip Әнкәй мине кушып аласың. Чыккан сайын ерак юлларыма дугаларын кылып каласың. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың
şadlık daryaları kişesing, tiymesin dip turmuş salqınları, жылы жiller bulup isesin. Irkelenip üstümün azılarında, min sobayın sinin gügenide. Kеңешlerin birip yaşa jirde, koyaş bulup balkı kügemde. Minim üçün utalar yutasın sin, şadlık daryaları kişesin, tiymesin dip turmuş salqınları, жылы жiller bulup isesin. Minim üçün utalar yutasın sin, şadlık daryaları kişesin, tiymesin dip turmuş salqınları, жылы жiller bulup isesin. Nay na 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 nay, na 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 nay, nay na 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 na. Ömür yolun bir uzun bulsun, kabul bulsun izigi tilegim. Bala koşun qaytıp qonar üçün, bu sinenke yeşil diregim. Minim üçün utalar yutasın sin, şadlık daryaları kişesin, tiymesin dip turmuş salqınları, жылы жiller bulup isesin. Minim üçün utalar yutasın sin, şadlık daryaları kişesin, tiymesin dip turmuş salqınları, жылы жiller bulup isesin. Bala koşun qaytıp